бу гомер. Моңлы җырлар төсле бер «ых» диеп җырлап үтелә. Шушы килеш инде 60 яшьлек юбилеем безнең өчен бик кадерле булган кешебез, яраткан тормыш иптәшем, газиз әткәебез, сөекле бабакаебыз Шарков Рафис Рәшид улы да каршылый. Шул сәбәпле миннән сиңа сәлам тапшыруы аркылы Николаевка районы Татар Сайман авылына ялкынлы котлау сәламе юллыйбыз, дип язганнар яраткан тормыш иптәшегез Равилә ханым, улыгыз Руслан, кызыгыз Рәмзия гаиләләре белән. Кадерле кешебез 1964 елның 6 августында якты дөньяга аваз сала. Авыл мәктәбен тәмамлап, яшь егет илебез алдында булган хәрби бурычын үтәр өчен армия сафларына алына һәм аны Казакстан илендә намуслы килеш үтәп кайта. Мәктәптә укыган чагында ук аңа үз сыйныфташы Равилә бик күңеленә ята. Гашык егет армиядан кайтуынча сөйгән яры белән очраша башлый. Озакламый, ике гашык җитди адым ясап, гаилә барлыкка китерергә дә ризалык бирәләр. Яшь чакларны бик гүзәл вакытлар итеп искә алабыз. Бихисап дус-туганнар белән очрашып, табигать кочагында палаткаларда ял итүләр, күрешүләр, булар барысы да матур хатирәләр булып хәтергә уелып калган. Рязановский авыл хуҗалыгы техникумында шул ук вакытта һөнәри белем дә алды кадерлем. 1986 елда гаиләбезне олы сөенешкә күмеп, нәсел дәвамчыбыз улыбыз Русланыбыз туды. Аннары 11 ай гына аралары булып, күзебез юанышы, күңелебез дәвасы кызыбыз Рәмзия дә якты дөньяга аваз салдылар. Балалар үсте, гаиләбездә булган хөрмәт һәм мәхәббәт артканнан арта барды. Озак еллар кадерлем туган авылында авыл советы рәисе шоферы булып, Кызыл юл комсомолында сәркәтип, газификацияләү инженеры, завгар, завхоз булып, эшмәкәр буларак та хезмәт куйды. Кайда гына эшләмәсен, ул һәр вакыт үзенең булдыклы, җитди икәнлеген дәлилләп, эшен җиренә җиткереп башкарды. Нәрсәгә генә алынмасын, бар эштә хәленнән килде алтынымның. Шунлыктан аның дус-танышлары да бик күп булып калдылар. Язмыш безне башка шәһәргә дә күчергән иде. Юллар төзү автобазасының мөдире буларак билгеләнде. Кайда гына булмыйк, без балалар белән үзебезне ышанычлы җилкәләр артында икәнлеген тоемлап яшәдек. Бер кайчан да, бер нигә дә мактандырмады сөеклем. Гаиләсендә чын хуҗа, ир-ат була белде. Балаларының бүген дә ул олы илгесе. Аларга белем алырга мөмкинлек бирде, матур әкияти балачак бүләк итте. Дөрес тәрбия биреп, алардан үзе сыман ук чын кешеләр ясады. Миңа килгәндә Рафисемнең һәр вакыт җылы мөнәсәбәтен генә тоеп яшәдем. Җылы итеп, куяным дип эндәшә, аның ягымлы карашыннан майдай эрисең. Кызына да ул йөрәк даруым дип мөрәҗәгать итә. Ничек соң андый кешене яратмыйсың? Ул бит үзе дә бер зур бәйрәм сыман, теләсә кайсы вакытта җырлый да, биеп тә ала. Кадерле тормыш иптәшем, алтыным минем, рәхмәт синең бар булуыңа. Безне бәхетле итеп яши алуыңа. Алда да бары хөрмәт, мәрхәмәт эчендә генә парлы канат кагып яшәргә язсын. Мин сине бик яратам, сөеклем. Яратам дигән сүземне кабатлыйм кат-кат бүген. Аяз булсын гомереңдә һәр вакыт синең күгең. Рәхмәт җаным, сөер өчен биргәнеңә дәрт миңа. Туган көндә бүләгем тик зур мәхәббәтем сиңа. Синдәй тормыш иптәшләре меңнәргә тик бер була. Минем кебек бәхетлеләр дөньяга сирәк туа. Көз тимәсен гаиләбезгә, тигез гомер язылсын, юлыбызга бары бәхет, бары шатлык агылсын. Хөрмәтле Рәфис абый, инде Равилә апаның шушы матур теләкләрен ул үзе сайлап алган матур җыр дәвам итәр. Әйдәгез, бергәләп тыңлап алыйк. Яңа көннәр туа сөенеп, шатлыкларга гына теренеп, син булганга тормыш күгемдә, бәхет балкый
үшін зур рәхмәт. Бар қанатлы болу ирәхәт. Бірге өтек тұрмыш юлларын. Ұзын ғұмыр берсін Құдайым. Қадірлім, бәдірім, язмышымның түрінде. Яқты юлдызым сені ғұмырге. Қадірлім, бәдірім, яшигәл бірге. Бәхет шатлыққа түрініп, сөйіп ғәм сөйіліп. Қадірлім, бәдірім, язмышымның түрінде. Яқты юлдызым сені ғұмырге. Қадірлім, бәдірім, яшигәл бірге. Бәхет шатлыққа түрініп, сөйіп ғәм сөйіліп бұл жерде. Қадірлім, бәдірім, язмышымның түрінде. Яқты юлдызым сені ғұмырге. Қадірлім, бәдірім, яшигәл бірге. Бәхет шатлыққа түрініп, сөйіп һәм сөйіліп. Қадірлім, бәдірім, язмышымның түрінде. Яқты юлдызым сені ғұмырге. Қадірлім, бәдірім, яшигәл бірге. Бәхет шатлыққа түрініп, сөйіп һәм сөйіліп бұл жерде. Әткәйебез, біз һәр вакыт үзебезнең балачакны искә алабыз, дип дәвам итәләр балаларыгыз әлеге котлау сәламне. Гаиләдә шундый матур мөнәсәбәтләр урнашып, һәр вакыт бихисап кунаклар иде. Күңеле яхшы кешенең билгеле дуслары да күп була инде. Без дә синең үрнәгеңдә ылы йөрәкле, киң күңелле булып, барысында намус кушканча башкарырга өйрәндек. Бүген дә сиңа карыйбыз да таң калабыз. Эшеңдәге булган дәртең, бетмәс-төкәнмәс дөньяга гашыклыгың таң калдыра. Бүгенге көндә авылның янгын сөндерү бүлегендә җитәкче булып эшләп, үземнең тормышымны бер генә дә минутка шушы эшемнән башка күз алдыма китерә алмыйм дисең. Синең өчен кешеләр янәшәсендә булып, һәр вакыт ярдәмгә ашкынып тору бик мөһим шул. Тынгысыз кулларың бер генә дә тик тора алмыйча, уйлап чыгарган бар затыңны да дөньяга ашыра аласың. Без сине кадерләбез, ихластан шундый матур юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле, ылы йөрәкле булып кал. Мин сиңа берне генә телим: саулык, саулык, саулык ул озын гомер, бәхет һәм мәхәббәт нурының тамчысы. Күңелең күгеңдә көндә кояш, көндә яз булсын. Әтиемнең туган көне, мин яныңда булырмын. Табыныңа кайнар чәйне ясап әткәй куярмын. Һәр вакытта күңелем белән мин әтием янәшә, газизкаем, бәхет татып 100 яшькә кадәр яшә. Сиңа сыкланып карыйбыз, бар яктан үрнәк алып, котлыйбыз туган көнеңдә йөзеңнән үбеп алып. Хөрмәтле Рафис Рәшитович, гаиләгез юллаган бар теләкләргә дә без ихластан кушылабыз һәм махсус сезгә дип күркәм җыр юллыйбыз. Da yıllarım, ussam da vurmalı yollarım. Yaşligim yazına, ötkenler yarına, şakıra xatterim uylarım. Almalı şiyeli şişkeli, yaşligim yazları koylardan. Ömürler ötüğü girektir, yaşlıkның kaderin anlarına.
tatlı hislerini tattırgan Күкләрне гизәргә, диңгезләр кичәргә Ризамын яшьлегем хакына Алмалы, чияле, чәчкәле Яшьлегем язлары койларда Гомерләр үтүе кирәктер Яшьлекнең кадерен аңларга Алмалы, чияле, чәчкәле Яшьлегем язлары койларда Гомерләр үтүе кирәктер Яшьлекнең кадерен аңларга Наз булып күңелнең түрендә Яшисең яшьлегем бүгендә Артыңнан барсам да, сагыштан янсам да Кайтмый шул яшьлек бит бер генә Алмалы, чияле, чәчкәле Яшьлегем язлары